Hey, selam dostlar. Anlamının rubrikası 4-нче чыгарылыш сезнең белән мин Илназ Кызык-Мызык. Әйдәгез, башлыйбыз. Россиялеләр күченеп китү һәм яшәү өчен иң уңайлы һәм яхшы булган шәһәрләр исемлеген атадылар. Алдагы рәтләрдә инде әлбәттә безнең дәүләтебезнең башкаласы Мәскәү һәм Санкт-Петербург шәһәрләре. Тик Санкт-Петербург әлеге рейтингта Мәскәүне 2 тапкырга узган. Өченче орында исә Краснодар шәһәре. Минем Питер һәм Краснодарда булганым юк. Шуңа күрә мин әйтә алмыйм әлегә ул шәһәрләргә күченеп китер идемме юкмы. Тик менә Мәскәүгә күченеп китүем икеле. Анда булганым бар. Көтүдәге сарык кебек кая барырга белмичә йөрисең. Анда гел хәрәкәт, көн-төн бөкелер, метро тулы кеше, бер агымга кереп китсәң, аннан менә булай кырыйга тайпылып чыгулары бик авырга туры килә. Белмим, бәлки бер ялансам буладыр да инде ул кайчандыр бит авылдан Казанга күченеп килдек. Италия дизайнеры кәкре урындыклары белән интернетка таралды. Менә хәзер җимереләм дип торучы урындыкларны дизайнер Gio Belviso ясаган икән. Иң кызыгы миңа әлеге урындыкларның бәясе булды. Аларны бер сайт аша сатуга куйганнар һәм инде аның якынча бәясе $600, ягъни 40 мең дигән сүз. Димәк, мәктәптә технология дәресендә мин инде 40 меңлек урындыклар ясаган булганмын. Үзем генә белмәдем шуны. Канадада яшәүче бер ханым үзенең бриллиант кашлы алтын балдагын бакчада уңыш җыйганда югалткан булган. Һәм 13 елдан соң ул әлеге балдагын табып ала. Ничек тапкан дип уйлыйсызмы? Әлеге кыйммәтле балдакка кишер уралып үсеп чыга. Әлеге яңалыктан соң бакчада берәр нәрсә табып булмасмы дигән ният белән бакча тулы кишер утыртучылар артыр инде хәзер. Димәк, куяннарга ашау күп булачак. Бүгенге чыгарылышның ике соңгы яңалыгы безнең кичкенә дусларыбыз җәнлекләр турында. Юк, Фирдус Чамаев белән Гүзәл Уразов эләккән хәл турында сөйли дип уйлый күрмәгез. Әлеге спортсмен песи соңгы көннәрдә бөтен интернетка таралды. То самое чувство, когда сине авылда бер бакча шүпләнмәгән бәрәңге көтә һәм син авылга кайтып барасың дип әйтәсе килә бу видеоны караганнан соң. Күпме бәрәңге? Кая куеп бетерергә бу хәтләрне? Кая куеп бетерергә? Икенче видео шулай ук күптән инде интернет челтәренә таралып, бик күп караулар җыйды. Әлеге видеоны караганнан соң күп кенә балыкчы ирләре булган хатын-кызларыбыз безнең дә шундый эт булса иде дип уйлап куйганнардыр инде. Так, Бобик, бу атны авылга кайтам, синең белән тикшереп карарбыз әле. Синең мондый сәләтләрең бар микән, юк микән? Ярар, дуслар, шаярам гына инде, кара юмыр гына бу. Мин әлбәттә этемне мондый суыкта салкын суга кертергә җыенмыйм, икенче елның җәен көтәчәкмен. Һәм инде әлбәттә видеосын интернетка төшереп кертеп куймаячакмын. Хөрмәтле, әлеге роликны ахырына кадәр карап бетергән кешеләр. Әйдәгез, әлеге ролик астына үзегезнең царский лайкларыгызны куеп, царский комментарийларыгызны калдырыгыз әле. Астагы сылтамалар аша үтеп, минем проектларга язылсагыз, йөрәгемә май булыр иде. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз, дуслар.